Лариса Маслова, Татарстанның халық артисткасы, быйыл бірінші тапкыр Сейдәш алаңында тағы да бір тапкыр алқышлы галыңа. Әлбәттә, бу әсәр оркестр белән яңгырарга тиеш иде, ләкин менә бит күрәс, кояш чыкты, оркестрыбыз да китте. Утырырга тиешләре аңламый калдым мин дә. Ни өчендер? Ләкин бәйрәмебез дәвам итә, һәм сәхнәгә үзебезнең татарның танылган артистларының берсен чакырам. Чөнки ул Сайдашевка багышланган, Сәлик Сайдашевка багышланган шигырьләрне бик оста итеп башкара. Хәзер сәхнәдә Сейдәш аланында Равил Фәйзуллинның Сейдәш поэмасыннан Шәрик клубы үзеге яңгырый. Башкара Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия драм театры артисты, танылган актерыбыз, Татарстанның халык артисты Илдус Абый Әхмәтҗанов. Сейдәш тукталышы. Ашыгып төшәм, бер кем көтми, мин булай гына. Гашыйк сыман хисләнсәм дә ярый, үз ягымла, татар ягыла. Эй, син дә кардәш ашыкма әле. Туктап торыйк шушы урында. Минем сүзем бар халыкның газиз, талантлы бер улы турында. Ул Сайдашев, Жамалетдин улы Салих булыр, егет солтаны. Еллар узгач шушы гады исем, дөнья гизәр булыр ил даны. Евангелийский урамында бер исеме генә ни тора. Мәшһүр Болгар белән күрше генә 3 катлы бер җинак йорт тора. Бу тирәдән белмим кемнәр ничек, нинди уйлар уйлап узадыр. Ул аванпост олы яңарышның, ул учагы милли узаңның, монда театрның башлангычы, яңа чоры әдәбиятның, монда көрәш, яшнәү рухы сеңгән кирпиченә кадәр һәр катның. Сәяр тамашасы, Тукай сүзе, Әмирханлы милли кичәләр, Мулла Нурлар чыгышы уйлансаң, күп шәхесләр искә төшәләр. Талантларны бергә җыйган клуб, яшь кешеләрне чакырып эндәшкән. Монда иң беренче сынау бирә безнең герой яшь Сейдәш тә. Ул чагында үсмер Сейдәшлеккә байтак юл, озын сәфәрләрдән биеклеккә, хәерле юл аңа, хәерле юл. Аккыш маршын уйный Салихыбыз, бүтән бер зал аның иркендә, бик күпләрнең әле сагынып хәтерләре кайтыр бу көнгә. Алгы рәттә утыра Кариев, күңеле аның нинди уйгамда. Мондый киле халык, бийек халык, мондый халык үлмәс димәллә. Фатих Әмирханның үз уйлары, бу малайда ышкын ут яна. Булай булса Шәрик йоклап ятмый, Шәрик тора, Шәрик уяна. Галиаскар ага ни ди? Шөкер, дус тәнә бер нур бар күзендә. Бу сынаудан ахры канагаттыр Заһидулла абзый үзе дә. Тукай исән булса, бик ихтимал шатлык балкырыйды йөзендә. Зур сәхнәдән бүген аваз салды, горурлыгы килер көннәрнең. Ораторлар әйтер бер көн, Сейдәш Тукайы ул безнең көйләрнең.